Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры тамашачыларга утка ышкан күбәләктәй премьерасын тәкъдим итте. Әсәрнең авторы Татарстанның халык язучысы Нәбира Гыймаддинова. Әлеге пьеса 4 ел элек куелырга тиеш була. Язган булса язга дигәндә ниһаять премьера тамашачыга тәкъдим ителде. Актриса һәм педагог Тәслимә Хәләф эшләп калдырган соңгы инсценировка. Аның якты истәлегенә багышлап студентлары да уйнады. Башта бу рольне биргәчтән соң чынлап таптырадым. Әсәрне укып чыккачтан соң инде ничегенде Ират үзенең хатынын ташлап, шундый ашкынып, урманын үзенең яраткан урманын ташлап сугышка китә дип. Чынлап та бик тетрәндерде. Әлбәттә, язучы язганның барысында сәхнәгә куеп булмый. Тамашаны карарга килгән Нәбира Гыймаддинова, Зөфәр бу эшне бик оста башкарган, миңа бернинди хилафлык китермәгән, сюжетын үзгәртмәгән, бозмаган, үзеннән өстәмәгән. Бу әсәрдә барысы да аңлашыла дип белдерде. Сәхнәләштергәндә нәрсә савыр булды, бу мәхәббәт тарихы, романтик драма бит инде. Шуңа күрә бу хатын кызның ичке дөньясын, ичке кичерешләрен, мәхәббәткә булган мөнәсәбәтләре 40 төрле бит. Хатын кызның 40 чырасы бар ди. Берсе янмаса, берсе яна. Спектакльдә вакыйга сугыш елларында бара. Төп рольдә ирен сугышка озатып урманда яшәп яткан Мөнәвәрә. Мин бу әсәрне Нәбира апаның бала чагымнан укыган әсәр. Аннары аның сценарийымнан 17 ел элек язылгач, яшь Мөнәвәрәне уйнарга хыялланган идем. Еллар үтте, һәм менә өлкән Мөнәвәрәне дә уйнарга миңа насыйп булды. Мәхәббәтне һәркем төрлечә аңлый, төрлечә йөрәгеннән уздыра. Ә хатын-кыз бигрәк тә спектакльнең төп фикере әнә шунда. Biz гаиләбез белән җөрибез шул театрга. Ну, актык вакытта инде менә сирәк җиргә туры килә. Уйнаучыларга бик зур рәхмәт. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.